Менә инде 28 ел мәктәп бусагасыннан укытучы, мөгаллим буларак атлап керә ул. Шуның 11 елы Иске Кулатка 1 номерлы мәктәп директоры вазифасында узыла. Районда гына түгел, өлкә күләмендә дә танылган Иске Кулатка 1 номерлы урта мәктәбе аның икенче туган йорты. Берәүне дә игътибарсыз калдырмый, һәр кемгә ярдәм итә, диләр Гөлнара Вилдан кызы Баширова турында бар хезмәттәшләре. Бүген хөрмәтле җитәкчебез, хезмәттәшебез гомер уртасында килгән алтын юбилеен билгеләп үтә. Гөлнара Вилдановнаның укытучылык һөнәрен сайлап алуы очраклы рәвештә булмый. Киресенчә, ул алдына максат куеп, бу хыялына олы тырышлык белән ирешә. 1994 елны Елабуга шәһәренең Дәүләт педагогия университетын тәмамлап, рус теле һәм әдәбияты укытучысы буларак хезмәт юлын башлап җибәрә. Актив, һәр вакыт коллективта тырышлык күрсәткән укытучыны бар да яратып хөрмәт итәләр. Намуслы эше өчен аны күп тапкыр төрле дәрәҗәдәге почет грамоталары һәм рәхмәт хатлары белән билгеләделәр. 2011 елда ул директор вазифаларын үз өстенә ала. Күпме генә авырлыклар күрсә дә ул бер кайчан да артка чигенми. Һаман алга карап, горур килеш баш күтәреп атлый. Аны һөнәри яктан гына түгел, шәхси тормышы ягыннан да күпләргә үрнәккә куеп булыр иде. Районыбыз күләмендә танылган һәм хөрмәт ителгән гаиләләрнең берсе буларак, тормыш иптәше Азат Рафагатьевич белән уллары Ленар һәм кызлары Миленаны тәрбияләп үстерделәр. Бүгенге көндә уллары Россия Федерациясенең хөкүмәте каршындагы финанс университетын тәмамлаган шәхес, кызлары 9нчы сыйныфны бетерде. Хөрмәтле җитәкчебез, сезнең гомер намуслы хезмәттә үтә. Сез мәктәбебезгә килгән көннән бирле сайлаган кыйблагызга, һөнәрегезгә тугры булып хезмәт куясыз. Үз һөнәрегезне яратып, намуслы башкарасыз. Балаларны ихлас яратасыз. Шуңа күрә алар арасында да ихтирам яуладыгыз. Коллективта, районда да абруегыз зурдан. Сабырлык, күркәм холык, тирән белем, югары оештыру сәләте, коллегаларыгыз, ата-аналар, укучылар белән уртак тел таба, бала күңелен, аның самими дөньясын аңлый белү сәләте, булар барысы да сезне бизәүче сыйфатлар. Сезне юбилеегыз белән чын күңелдән тәбриклибез. Теләкләребезнең иң мөһиме алдагы гомер елларыгызда, тормыш юлларын иминлектә, сау-сәламәт булып, бәхетле көннәрдә шатлык белән үтәргә язсын. Киләчәктә дә якыннарыгызның игътибарын һәм ихтирамын тыеп яшәгез. Мәктәбебездә тырыш хезмәтегез, ихласлыгыгыз белән кешеләр күңелен яуладыгыз. Сезгә булган хөрмәтебез бер кайчан да сүрелмәс. Алдагы көннәрдә дә шатлыкларыбызны сезнең белән уртаклашырбыз дигән ышанычта калабыз. Һәр вакытта да шулай игелекле, көләч йөзле булыгыз. Бар хыялларыгыз тормышка ашсын. Тормыш иптәшегез Азат Рафагатьевич янәшәсендә балаларыгызның иң кадерле кешеләре булып, саулыкта, байлыкта озын гомер кичерергә язсын. Йөзегез һәр чак кояштай балкып, тормышыгыз мул, нигезегез тыныч, рухыгыз ныклы булсын. Акыллы да, сабыр да сез, тыйнак һәм итагатлы. Гомерегез буйларына сау-сәламәт булсагыз иде шиксез бәхетле. Юбилеегыз котлы булсын сезнең. Йөзегездә бәхет балкысын. Изге, мәрхәмәтле йөрәгегездә һич сүнмәсен кояш яктысы. Җәй, көз килеп, кышка кергәндә дә шитләп бетсен ачы җилләре. Шат күңелле булып яшәгезче, сыкландырып җирдә күпләрне. Хөрмәтле Гөлнара Вилдановна, коллективыгызның бар теләкләренә дә ихластан кушылып, бүләккә алда яңгыраячак җырны юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Юбилейлары җитә, димә гомер үтә, болытлар атканда яктылык. Шушы матур истәлекле якты көннәр, калыр бер сөйләргә сагынып.
yollarını üstesin. 50 yaş bir gözde bir küpte şekilli, ömrünün yarıtısın ötkensin. Algan ömründe tiksin ah Hudayım, bäxtli yollarını üstesin. Birgelep söyleşip, oturup gürleşip, jırlap biyip yaratkan kuyga. Tuğan günni bizge böyle gitken üçün, rahmet yavsun etiyeniga. 50 yaş bir gözde bir küpte şekilli, ömrünün yarıtısın ötkensin. Algan ömrüde tiksin ah Hudayım, bäxtli yollarını üstesin. 50 yaş bir gözde bir küpte şekilli, ömrünün yarıtısın ötkensin. Algan ömrüde tiksin ah Hudayım, bäxtli yollarını üstesin. Юбилейлар жетеді, ömür öte, bulutlar atqanda yaqtılıq. Şuшы matur istelikli yoqtı günler, qalır bir suylerge sağınıq. 50 yaş bir gözde bir küpte şekilli, ömrünün yarıtısın ötkensin. Algan ömrüde tiksin ah Hudayım, bäxtli yollarını üstesin. 50 yaş bir gözde bir küpte şekilli, ömrünün yarıtısın ötkensin. Algan ömrüde tiksin ah Hudayım, bäxtli yollarını üstesin. Algan ömrüde tiksin ah Hudayım, bäxtli yollarını üstesin. Bäxtli yollarını üstesin.